рәтсіз яқта халық һөнәрле була. Ағаш, юкә төшерү, мунчала чыгару, тақта яру, утын әзерләү белән шөгыльләнгән төбәкләрдә гасырлар буе алга китә алмаганнар. Аларның бердән бер табышы әхлаки югарылык. Экономик яктан алга китү өчен исә таш, тимер белән эш итәргә кирәк булган. Ә бездә аны белмәгәннәр. Юньлелек, эшчәнлек булган, әмма киләчәк буыннар өчен корылмалар калмаган. Безнең халыкның бөтен рухи дөньясы урман белән бәйле. Әкият, җыр, табышмак, мәзәк бары тик урманга гына бәйле. Хәтта бәйетләр дә шулай. Фәлән кешене урман кискәндә агач баскан, фәлән кеше урманнан бүрәнә алып кайтканда тауда аты чыкынып китеп, поездларга билет алу кыен заманнарда егетләр билетсез утырып ревизорларга эләккәч, ул елларда авыл кешесенә паспорт юк, актка яздырганнар. Фамилия Урманов, исемен Чытырман. Һәм авыл советына еш кына шундый кәгазьләр килә иде. Сезнең авыл советы гражданины Урманов Чытырман Арча Казан поездында билетсез тотылды. Аннан тиешле 3 сум штрафны Казан тимер юлы идарәсенең бераздан бу фамилияның нәрсә икәнен белеп алалар һәм егетләр тотылалар, яналар. Бары тик вид-санитар хисмәт кенә шулай эләгеп, яңа фамилия яздырып кайта. Син язар, мин Таяров, ди.